Артистның тормышы һәр вакыт матур. Шешәкләр, алкышлар, төсле утлар, софитлар, һәммәләр барысы да пәрдә алдында. Ә пәрдә артында гадәти тормыш, гаилә, югалтулар, табышлар, шул ук проблемалар, көндәлек мәшәкатьләр. Һәм бүгенге кунагыбыз да нәкъ шушындый гади тормыш белән яшәүче, ләкин шул ук вакытта күпләрнең яраткан артисты. Кем икәнен берничә секундтан белерсез. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезне озак зарыктырмыйм. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның һәм Башкортстанның ат казанган артисты, сезне яраткан җырчыбыз Әнвәр Нургалиев бездә кунакта. Сәлам, Әнвәр. Сәлам, Замира. Бик шатбыз сине күрүебезгә. Әле менә тапшыру алдыннан гына сөйләшеп алдык. Без синең белән 2 ел җыйнабыз инде, бит. Ул тамашачылар сырый, ул без синең белән сөйләшәбез, ләкин синең тыгыз гастроль графиклары һәм инде күрше республикада яшәүең, әлбәттә, һәм ниһаятта бүген безнең очрашу насыйп булды, син бездә кунакта, шулай бит. Рәхмәт чакыруыңа. Үзеңә рәхмәт вакыт табып килгәнең өчен. Инде тамашачыларыбыз да бик шатыр дип уйлыйм. Һәм әлбәттә минем иң беренче соравым шушы иң тапшыру башында әйткән сүзләр белән бәйле. Чыннан да артистның тормышы пәрдә артында гадәти бит, шулаймы? Шулай, матур. Алдында матур, артында? Артында гади тормыш барсыныкы кебек. Менә үзең әйткәнчә, үз проблемалары, шул гади тормыш инде. Әйе. Һәм менә ул син үзең дә кечкенә чактан ук бит шул артистларга карап үскән кеше. Синдә артист тормышын ничек күз алдына китерә идең? Артист тормышы менә ничә гади тамашачы күрә, матур, алкышлыйлар, барысы да белә, яраталар. Иң миңа шаганы бәләкәчәк ул шундый матур сәхнәләр, матур киемнәр, җырлаулар, шул истә калган. Мин гел анда залдан караганда шулай дип уйлыйсың бит. Шулай матурлыгын күрдек, шуңа күрә хыялландым мин артист булырга. Әйе. Инде һәр артист булып эшли башлагач, нинди авырлыкларын тойдың? Авырлыклар ул авырлык дигән һәрбер эштә була. Безнең аның үз авырлыгы, иң зур авырлыгы минем калса, ул үзеңне гел рамкада гына тотасың. Шуңа күрә гел тонуста булырга кирәк. Шунысы бар. Чакырымнар, гаиләдән айрым күпмедер вакыт гаиләдән аерылып торулар, алар бөтенсе дә шул ук артист тормышының мәшәкатьләре бит инде. Ул мәшәкатен ул беренче вакытта инде ничек әйтим икән, иң беренче бит инде гастрольләр беренче вакытта кызык. Чабасың, яңа шәһәрләр, яңа кешеләр, яңа эмоциялар. Гаилә, йорт, туган як әлбәттә сагындыра. Ә хәзер уже 50-гә җиткәндә шу күбрәк өйдә буласы килә. Күбрәк тизрәк кайтасы килә. Районга мин яшәрәк тырышам, чакрымлар нитсә, бик ерак булмаса, мин инде кайтырга тырышам тизрәк йортыма. Син кайсы яктан? Башкортстаннан да ягы? Мин Башкортстанның Әлшәй районыннан. Әлшәй районында бәләкәй генә Әүрес тамак дигән авылдан. Безнең анда авыл, Түбән Әүрес, Әүрес башы менә безнеке Әүрес тамак инде. Алай икән. Ничә бала үстегез сез гаиләдә? Без 5 бала үстек. Минем 2 абыем, 2 абыем иде, 2 апам. Әле бер абыем мәрхүм инде, абыем. Хәзер без 4 калдык. Син төпчек малай. Мин төпчеге. Ай, син иркәләнеп кенә үскәнсеңдер инде бит. Ай, Аллага шөкер. Инәйнең янында гына һәр вакыт абыйлар апалар барсашып китте, инәй янында киңәшче булып, аның янында кай вакыт трәктә булып, мин янында булдым мин һәр вакыт. Әйе. Әнинең турында сөйләләр, нинди кеше иде? Әни, ничек әйтим икән, безнең авылда әнине сөйләр һәр ул бер качан тавыш кеше белән ызгышмады, тавышмады ул бер качан. Һәр вакыт елмаеп кына, аның йөзләренә менә фотоларына караса, гел шулай елмаючан. Нур чәчеп тора. Гел нур чәчеп торды, ул шулай бик акыллы. Дәйсем, һәрбер кеше әнисе акыллы инде. Менә мин аны нәрсәдән акылсын әйтәм, ул менә әти белән аларның бергә яшәүләре, мөнәсәбәтләре, мәхәббәтләре, ул инде күп гаиләләргә үрнәк. Инәй ул һәр вакыт шулай теге әти хуҗа булса да, бөтен нәрсә әнинең кулында. Йөгән әнидә. Дилбегә әнинең кулында иде. Ул белә бөтен нәрсә. Әти күп акча эшләгән бер качан белмәде. Бөтен нәрсә әни кая акча китә, нәрсә китә, теге ул бөтен нәрсә әнидә. Әтигә ул кирәкмәгәндә бер качанда. Шулайдыр, кирәк булса белер юлланы. Кирәк булса китә, шуңа күрә бөтен нәрсә әнинең кулында. Әти мәрхүмнең ул хәтта газда кабызганы юк иде. Гел әни менә мәрхүмгә әйтә торган.
Ул бит менә әтәгез бит ул миннән башка газда кабыза белми. Мин китсәм нишләр икән бер үзе күп. Шундый аны шундый сүзләре була торган иде. Ләкин шул ук вакытта ул әтине гаиләдә мөһим зур кеше итеп калдырадыр идеме? Гаилә башлыгы итеп калдыра идеме? Ләкин шулай да дисә үз кулында идеме гаилә? Юк, ул бар әти һәр вакытта гаилә башлыгы булды, чөнки без әти иштән кайтмыйча, обедка кайтмыйча без ашарга утырмыйдыр идек. Обедтан әти эшкә киткәндә без инде йоклыйбыз бит инде алар 5-тә торып 6-да эшкә чыгып китәләр мал карарга. Обедна инде без әтине көтәбез. Безнең бәләкәй генә йорт безнең 6 пышмаклы диләр инде. Бәләкәй инде гади. Ул вакытта балчык белән сыланган йорт иде. Әти кашыкларын инде күз алдында калган. Теге бәләкәй генә тәрәзәләр бит инде әти кайта иң беренче малларын ашатып чыга. Обедка кайта. Шуннан соң ул керә ашарга. Әти утыра икән, шуннан без утырабыз. Әни инде гел ашларын. Бу әни тәрбиясе бит инде. Бу әни тәрбиясе. Әти ял итсә бездә тавышларга ярамый. Шым әтәгез йоклый, тавышларга ярамый. Хәзер мигә булса, хәзер гаиләләрдә андый нәрсә юк. Күп гаиләдә. Күп гаиләдә бардыр инде ул кайберләрдә. Ну, бик сирәктер диясем килә. Бездә шулай. Бәлки сез әтигез усалда булмагандыр инде, торба шуланмагандыр да инде ул. Усаллаган өчен. Аның усаллыгы да булды инде. Без әтидән ул теге әзрәк акайып караса да без шыпырт сразу. Кайы, әле кебек түгел инде. Хәзер бит теге балачага әти белән дә бер тиге сөйләшә. Күпчәлек инде. Бездә ул нәрсә юк иде. Ул теге ничек кенә ул аны усал дип тә булмый. Кырыслык, кырыслык. Ну, авылда миңа калса күбесе шулай булгандыр без үскәндә. Шуңа теге ярату әтигә анардан кимими. Ул менә әлегә калса алардан да якынрак кеше юк бит инде. Менә кайтарып кына булмый аларны. Шулай. Ул күбебезгә үрнәк аларның менә бала тәрбия. Мин һәр вакыт концертларында да әйтәм. Без балаларыбызга, инәйләребезгә биргән кебек тәрбия бирсәк, бездән бәхетле кеше булыр. Чөнки иң зур байлык ул бит акчада түгел, популярностьта түгел. Ул дөрес тәрбияләнгән балаларыбыз. Кеше тәрбияләү. Син әйтәсең, типшик малай идем, гел әни янында идем дисең. Сен алайса башкаларга караганда әнидән мәхәббәт күбрәк элеккәндер. Әни белән бәйләнеш тыгызрак булгандыр, шулаймы? Ну, абыйлар, апалар шулай ди инде күбрәк әниләрнең, хотя әниләр барыбызга да тигез карый, но алар әйтәләр күбрәк әнинең мәхәббәте миңа тигән ди. Шулаймы? Шуңа күрә син җырчы булгансыңдыр да әле диләр минем бу вакытта абыйлар. Типшик балага шулай теләгәдә инде, бәлки бала без инде һәрвакыт әни белән бит инде ул. Biz әни белән теге безнең бәләкәй бүлмә дибез инде. Кухняга бәләкәй бүлмә теге Олы як диләр инде. Олы як бездә. Шулай карават тора торган иде ситмәле. Әни теге ниләр юнерли бит инде. Теге көнҗәле мин әни янында һәр вакыт торам. Әни үзәрли, үзе шунда сөйләнә һәр вакытта. Миңа сөйли серләрен, менә шулай булырга кирәк, балам, шулай булырга кирәк. Шулай мин аның янында теге кышкы салкын кичләрне шулай икәү шулай серләшеп сөйләшеп утыра торган идек. Без әни белән гел тыгыз шундый мөнәсәбәттә булдык диергә була. Бәйләнеш менә. Нәһәр сагынасың шул кичләрне? Мин әйтәм, бөтен дөньямны бирер идем, инәйләр белән бер 5 минут күрешеп булса иде, сөйләшеп булса иде. Карашта аларга менә яңадан яши башласам, караш аларга менә үткәнче булыр иде. Нинди булыр иде ул караш? Ну, мин ешрак алар белән булыр идем. Ул бит әлегә әйтәләр, ну, менә минем кайбер дусларым инәләр иртәрәк китте. Менә алар әйтә, менә син бәхетле, синең әниеңнәр бар, әтиеңнәр бар. Мин аңа ничектер бар, бөтен күбесендә бар. Яра вакыт булгач кайтам, аларга ешрак кайт. Ешрак кайтып булмады. Хәзер кайтасы килә, менә кайтарасы да килә, көнне кайтар идем. Кайтуның мәгънәсе юк. Ишек бикле. Ишек бикле, юза. Минем әнинең мәрхүм бәйен шундый сүзе була торган, менә балам кайтырыз әле бер бикле ишекләр, юзаклы ишекләр көтеп торыр әле үзегезне. Менә шундый сүзләр һаман да минем кулакта чыңлый. Ул менә сүзләре дөрес булган, ешрак кайтырга булган ясым килә. Хәзердә киңәш итәр идегезме тамашачыларга? Әлбәттә, инәйләр иң бәхетле кеше әниләр тиле кеше. Иң бәхетле, иң бай кеше әниләр тиле кеше. Теге авырган вакытлар булса яннарында барырга кирәк. Ялгыз коркынып бигрәк тә кызганыч, куркыныч. Ничек кенә булмасын, һәр вакытта инәй белән барырга кирәк. Менә хәзер истәлеккә яулыклары түбәтәйләр генә калды дип аңлыйм инде. Менә үзең белән алып килгәнсең бит әле. Менә әнинең яулыгы. Бу әнинең яулыгы, ул ярата шундый чәчкәле яулыклар. Без аларга гөл бәйрәмнәргә яулыклар алып киләйек. Алып кайтайык. Бу менә түбәтәй әтимә мин Казаннан аңа бүләк итеп алып кайткан идем. Уларны кие кунакка гына
Қадірлеп кенә. Менә бу сугылган палас бу минем әнинең килен булып төшкән чактагы паласы бу элекеге бу. Шулай менә. Минем алар өйләнешкәннәр, әтигә 18, әнигә 17 булган. Әти 18 яшьтә өйләнгән әнигә. Әнине менә белем чынмы икән, миңа абыйлардан, апалардан ишеткәнем, әнине әтигә урлап алып килгәннәр. Карасың аны. Мин аны шуны ишеттем дә, минем үземнән, ничек ни әти үзе барам, әни алар икесе дә бик матур булганнар. Инәем вообще курчак кебек инде. Менә шу паласны алып килгәннәр инде, менә әнинең бу ничек бирнә буламы, ничек? Бирнә була, бирнә була инде. Сугылган паласлар. Бу кулдан сугылган палас. Элек нәнәйләр үзләре дә сукканнар. Мин әле үскәндә безнең була торган иде, теге нәрсә станок диләрме? Станок белән. Станоклар. Шулар да бар иде. Бу әтинең удостоверениелар, әтинең монда ул элек дружинниклар була торган иде авылларда. Әти гел теге активист булган микән. Оештыручылары алып баручы. Беренче менә 68. Оештыручы гына түгел, ул не дружинник, ул теге милиция формасы инде. Шулай менә. Милиция Хәтта формасы. белмим дә әле. Бездә шулай. Тәртип саклаучы була инде. Тәртип саклаучы булган. Ул шуны бик статный, здоровый, шундый. Нидә? Менә Мусайма? Икесе дә алар, берсе 68-нче елга аның. Менә монысы. Тигез бигрәк шибәр. Монысы 78-нче елга. Ул бик шибәр, ул нәселе белән алар шибәр булганнар. Син әни яшагаnsың бит. Мине күбрәк инегә яшаган диләр, әнигә яшаган диләр. Монысы 78-нче елга. Мин күбрәк әнигә гына. Әтинең абыйсы Вәли Зурәтәй бездә ни булган, бик гармонист булган. Бик дәртле булган инде, теге күң итекләр генә киеп, шулай бик. Авылда бер җигет булган. Ул дәртле булган инде. Уны җырлаган. Уны сугышта хәлак булган инде. Менә хәзер шулай истәлекләренә карап кына сагынасы кала. Әти минем көтүче, ул гомер буена көтүче булды. Әни инде минем шөгендерче. Теге шөгендергән акышларын инде тегән инде колхозда эш була. Шөгендерүче дигәч, бигрәк тә менә минем сорауга туры килә. Үзәккә үткәндер ул шөгендер. Электеме сиңа? Электе. Гектар. Шиксез анда яланнар. Онда хәлләр бөтен шәһәр балалары теге су күреп йөри, син нигә шөгендер утыйсың. 2 кат утыйсың белән, 1 кат үтә, шуннан соң күпмедер вакытка 2нче катка төшәсең. Аның мин хәйлә табып качырга тырышайм инде һәр вакытта да. Или көтү күтәргә китәсең анда. Шөгендергә бик вафи яратмыйдыр. Менә хәзер уйлап карасаң, менә бу көн күзлегеннән бит. Ул бигрәк авыр хезмәт бит ул. Ачык кояш астында, ул шиксез аны ышкыры юк. Көне буена менә шулай. Алар безнең инәйләр аларнык булганнар. Алар бер качан зарланмады безнең. Алар юклыкта яшәдек. Мин бер качан да әтинең зарланган күрмәдем. Әни дә бер качан зарланмады. Тормыш авыр дигәннәр булмады. Без бөтен нәрсәдә барсыман, ой, монысы начар, тегесе начар, менә булай булды бит әле. Үзебезне юкка зәтәш. Алар нык булганнар. Алар да ничек кенә иртән китәләр, кич кайталар. Менә шул сорауны ахырына кадәр әйтеп бетерәсем килә. Димәк, колхозда көч куйган кеше ул кайтып керә алмый. Ул колхозда бер вакытта эш бетми, шулай бит инде. Җәендә кышында. Тәрбия менә мин хәзер карыйм да балаларгаймы. Без теге кружок, бу түгәрәк, бу репетитор, менә бу бүген балык ашарга тиеш, иртәгә сарык ашарга тиеш, әйме. Ничектер менә инде балык ашамаса битте баш, менә организм азган килә. Менә шул кальций кирәк, магний кирәк. Уйлап карасаң бит. Менә бит инде чыннан да иртәнчеп кеткән кич кайткан бит инде бала-чагаларда, ул бит инде шул кадәр тәрбия дә булмаган. Әби бабай сезне карадымы? Бездә нәнәйләр. Нәнәй мине карлатайны хәтерләмим, мин нәнәйне генә хәтерлим. Мәхмүзә карчык. Ул инде һәр вакыт усал иде. Гөл бакчадан бер качанда гөл бакчада ул. Безгә шулай тегеләй булай берсе ярамый, бикәләр көтәргә кирәк, китәргә кирәк. Тәрбиясе нәнәйләрнең. Нәнәйләрнең тәрбиясе бәлки садикка караганда бәлки әйбәтрәктер. Дөресрәк тәрбиясе килә, чөнки хезмәт тәрбиясе бит ул. Хезмәт тәрбиясе, еще милли тәрбиядә ул бит барылар үзебезчә татарча тәрбияли, үзебезнең гореф-гадәтләр буенча. Алар кашып кына намаз укыйлар, анысы минем хәтердә ул вакытта намаз ярамыйдыр бит инде. Ничектер әбиләре белән теге мотор агъяулыкларында җыелышалар. Әле мин бәлки булганда бездә сәккә була торган иде бәлки. Шуннан соң да караватка күчтеләр. Алар шунда җыелышып, бергә шунда чәй эчәләр. Теге кунакка барсалар, теге нигә хулиялыкка төреп күчтәнәчләр алып кайта. Нәнәйне көтә торган идем бит инде. Кайчан кунакка бара инде ди. Шуңа аларның тәрбиясе әлбәттә дөрестер диясем килә.
Садик. Шул бәлки садик барыбер ул бит инде хөкүмәт әйбере. Ничек казенный дибез бит инде. Шуңа күрә шул бәлки нәнәйләр тәрбиясе кешеләргә диясен килә. Дөресрәктер. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз Әнвәр Нургалиев. Әнвәр үзенең әти-әнисен искә алып, менә шул бәхетле, рәхәт балачакны искә алып сөйләшеп утырабыз. Әнвәр, менә җырлау. Кем җырлый ди? Әни җырлый диме, әтиме? Әни дә җырлый, әти баяндауни җырлаштыра. Күбрәк әни җырлыйдыр. Әнинең тавышы нәзек иде минем. Алар мәҗлесләрдә гел җырлыйлардыр бит. Алар шуңа матур җырлыйлар. Теге безгә мәҗлескә кергә ярамый, без ишек арасыннан гына карыйдыр инде. Теге бәйрәмнәр күп була торган, җыелышалар һәрбер тобырсында. Әти уни әни җырлый торган иде. Күңелле. Югары тавышлы булган иде. Әйе. Ал син беренче җырларны әниеңнән өйрәнгәнсең, ди бит. Тыңлап өйрәнгәнмендер. Мин мәктәптә укыган, мин рус мәктәбендә укыдым. 7 ел безнең үзебезнең авылда без йөреп укыдык. Мәктәп юк иде. Безнең авылда мәктәп юк, безнең чиста татар авылы безнең. Укганда бер 10 гына йорт калгандыр, 10-15 йорт калгандыр. Күрше авыл рус мәктәбе. Анда укыганда русча җырлыйсың инде. Октябрь турында, революция турында теге. И минем тавыш җитмидер. Светись кострами, синие ночи. Бийик ноталарга теге высокий ноталарга алып булмый. Әни дә айтам, әни мен әйтәм, мия җырлап булмыйсың, вроде нормально башлыйм әйтәм, Алла гына шул. Диапазон җитмәй аңлап булмый. Не балакан син тынны дөрес алмыйсыңдыр дия торган иде. Ул вакытта тын алуны мин тын алып инде. Майда сулыш алу кебек. Ул дин алай түгел. Шуңа диафрагма белән. Ул миңа шундый киңәшләр бирә торган иде. Хәтта. Шуны җырлый башладым инде анда русча җырладым. Шуннан мин күчтем татар мәктәбенә. Мин йөрдем иң беренче 2 километр җыю. Шуннан күчтек без 5 километр татар мәктәбенә. Анда инде мин әкренләп татарча җырлауга күчтем. Ул вакытта радио бит әле, Өфе Һиләй, анда сетевой радио була торган иде. Теге ниләр, һәрбер йортта була торган сетевой радио. Вот оннан гел анда Филис абыйлар, Фидан абыйлар, инде Илфак Смаковлар аларны тыңлап шулай үстек без. Хәтта ул бит радио турында шундый мәзәге дә бар бит аның. Бер әбиң радио алып кайтканда урысча тапшырулар вакыты булгандыр инде. Күтәреп кире килгән булса, миңа урысча җырлый торганны биргәнсең, татарча җырлый торган радионы бирәләр. Алып кайтып кушса, нәкъ менә Өфе Һиләй шул вакыт, әбит вакытына туры килә. Менә бит татарча, башкортча инде шул татарча сөйли торган радио биргән бит. Ул күңелле чаклары ул радио вакыты, ул теге гел теге погоданы да әйтеп тора, мәктәпкә барганмы, бармасканмы, без гел көтәйек инде. Аха, ничә градус? Бармаска дисә, о, хәйберләр бәрәсең дә ятып йоклыйсың, шуннан соң суыкмасы төшеп китәсең тауга, тау шуырга. Тау шуырга суык түгел. Бик рәхәт вакытлар әлбәттә. Һәм менә димәк, син мәктәптә җырлый башладың, ә инде шушы юнәлештә дәвам итәргә, һөнәр итәргә кайчан шундый уй килде? Ну, теге бит инде районнарда фестивальләр, ниләр була торган иде. Шулай бер Бары абый баянисе дә мәрхүм кәйин, аның белән без җырлыйдык. Беренче урыннар алып, район масштабында инде. Шуннан соң Халима апа Габбасова ул әйтә, ул ДКда эшләйдер безнең Раевкада. Әнвәр, сиңа артист булырга кирәк, барырга кирәк, укырга ди. Менә шулай ди. Менә шуннан укырга бардым. Кайда укырга? Уфа сәнгать училищесына. Анда барып кирдем, Адель Хабибовна укытучым минем мәрхүм. 3 тәнә алып бардым. Бездә теге хәерчелек түгел, юклык иде бездә. Әнием күршеләрдән блеки генә банк шулай бал җибәрде. Ул инде янәсе дә теге кешене ничек татарча ничек задобрить инде. Беренче мәктәптә тоншырга барам бит. 3 тәнә эшсез барып булмый бит инде. Әзрәк ит куйды, каймак. Шуннан Адель Хабибовның беренче өенә бардым. Уфада мин апам белән йөридем инде, әле кирәк чакны. Бай бер үзем киттем поступать итәргә. Майкага наклейкалар ябыштырайык. Не дидер теге. Утюг белән. Утюг белән ябыштырдым. Үзем кап-карабын барып кирдем. Ул ниләр иттәр эреде, сүлеага, коймак эреде. Адель Хабибовна кирдем, әйтәм, шулай, вот Халима апа отправила к вам. Менә шулай, хочу стать артистом, әйтә. Менә бу әйтәм, это вам не күчтәнәш. Карадан байтыр күтәреп, ул теге бәлки генә пакет бит инде. Ну, ладно, Анварчик, спасибо. Это у меня Лякова больница, я ему отнесу, ладно, и воды. Штанеш баларана. Әйде заходили, пианино сыдыра, пианист начыратып барады. Все, давай, менә шунда барасың, документларыңны бирәсең, шулай, шуннан кіріп киттім. Мен барган идем анда бит җырлау
мен башка. Анда жырламыйсың, анда теге распевкалар. Тем более біздің... Менің кайфым түшті, конечно. Мәйтем, ера башығына. Сен нотада білмейсің бит инде? Жоқ, қоя нотаны. Біршіне менің нотаны әлі де нота бітті мені дұрсын еткенде қазір. Нешекіне оят болмасын. Шынан неге теге распевкалар бар, мұнда уже опералар жырлайбыз бит инде. Вокалистлар, оперлар, мәйтем, қоя менің жырлар эстрадный жыр. Şu ekranına уже yılının azağına tavış üzgere başladı kolunaydı. Ауылға қойтам да сұрайлар, гүл мен мәжілістерде мен жүрейдірейм теге. Армияға ұзатуларда, туған күндерде гитара біле. Қойтам жырлап, барым жырлап болмай. Әнер қой сенің теге тауышың. Мәдене шуық тауышыңды. Аха мен айтам, не то. Дегенде, мен учебный программаны мен жырлайым. Аның нәрсесі бар енді, нотаға қарайсың да, концерт мейстері ойнайсың, жырлайсың. Аха әзірленесің экзаменға, шынансың. Мен анда, хотя біз русный болса да, башқұрса біз анда Сайдашевтің да жырларын жырладым мен. Шыннан оқабеттім жырлайса келе жырлап болмай. Как-то қанар сәшерге, менің хүнәрім де. Әнейлер мен оқырға кетір алдынан әнейім еткені. Балақайым, не андай хүнәрсіз айлайсың, дәртлі кіші бәқітсіз бола бір екен жерге бармайсың бұл дейді. Өздері бит алар, біз бит әлі боларын так болым симында кір, қызым бәлкі симында кірісі, бізде бит ондай нәрсе болмады. Мен айтам, әлі әнейінің сөздері дұрыс болды. Іште, училищені бітірем, уже 97-де мен училищені бітірдім. 92-де мен армияға кеттім, тұшынан 94-де қайттым да, дальше продолжайды. 97-де оқыдық. Мен айтам, нешлерге қой барға, институтқа барға келеға, сәнгәт институтта яқындағына. Экзаменлер бір-екісін бердім, қалып бүйім қалды. Анда мәрхүм Райса Галиевна, Бано Нургалиевна, біздің бек күшлі профессорлар бола тұрған еді. Нургалиев, давай, татар екеніне көрәлер бітін. Давай нам стихотворение на татарском. Татарша шиғыр білмейм. Рус мектебінде оқыған қойын шиғыр. Қазір нәрсе жәрген, мұнда әмін программада Мұса Жәлдің жырларым деген жыр бар бітін. Тұттым да шының куплетін сөйлеп бердім. Молодец, Нургалиев. Молодец, Нургалиев. Все, иди. Шында айтырып кірдім. Қой башақ, мұнда да опера енді. Оперный класстан мен көштім камерныйға. Шынан үйрей башадым гастрольға енді. Фарзана Фаткуловна, ол балышты енді ташларға ойлаған едім. Керек ме деп. Нургалиев, давай, сенге бір сөз дәшмек құрбет, керек бұлар шына рахмат. Фарзана Фаткуловна легенда енді ол. Міне, кім қайсығына жүрші білен сөйлешме, аның әр артисінің тұрмышында аның почергі бар. Ол менге күл балышты уақытында, ол болмаса мен тошлар едім де. Бүтән оқытышы болса мені клубта шығаралар, чүнкі мен уже 3-ші курстан дәріске үйрімедім. Гүл гастроль. Кім жырлап едім, емет? Гүл жырлап енді, за шутқа келем дәрісі, конфет алып келем, шешке алып келем. Оқытышылар аңны енді, білгенін сөйлейм де, ера Нургалиев, все, бар. Шылай Аллаға шүкір көп шектік біз барып. Алла екен. Шыннан гастрольда айырып күні, анда да әлі мен, институтта оқығанда мен жырлай алмайдырайым әлі. Мен жырлап бердім Салат Ауылының жырларын, шыннан Хариапаның қайбір жырларын, шындай жырлардағына. Шынан өзім ері башылағашқына, біздің Ихлас деген түркі мейді бары бетінде, 2099 жылда біз барлыққа келдік. Ихлас әйелі, шында еріп күні, мен әкірінәп, сәхнәге, татар эстрадысына. Татар эстрадысына әкірінәп, теге нейлер оша, бұрмалы, мұнда секелтәлі юлларынан құлай кіріп кетті. Өз елімді таптым десейінде? Өз елімді таптым. Соңырақ тапқандыр бәлкі. Міне, неше ештесің, зор сәхнәге енді Әнуар Нургалиев бренді қашан барлыққа келді? Неше ештесің? Бренд Нургалиев дейім, уже Рәсей күлемінде алсақ, татар күлемінде алсақ, ол енді 16-шы жыллар Татарстанға келгеш. Бұлай мен өзім шлей башладым, Ихлас түркіме таралғаш, 35 яшьләрем болған екен. 2005-ләрдә мен өзім шлей башладым. Яғыча бары соңырақ бұлай өтті. Мәселен, шолық популяр жашыларын алсақ, шолық, мәселен, Филюсны алсақ, мәселен, Ришат, Азат, Фаздовтарын алсақ, алар бітсі ештен сәхнәге кіріп кеткен кішілер. Бәлкің заманысы да екінші түрлі болғандыр. Қазір бет міне заманысы да екінші түрлі бет. Оны көрсетірген мүмкіндіктер де көбірек. Радио, интернет, шол har түрлі пропаганда да зор деп айтасым келе. Олай дейсіз, бәлкі онардан да түгілі. Өз уақыттың білән, керек жерде, керек уақытта әлі кірген. Әгер де сен бәқітлі елдасына туғансың екен, ол сенге келіп жетті. Оның үшін керек сабырлық. Һәм қызмет етірге, эшләргә дә эшләргә? Әлбәттә, өз үстіңде эшләмешә бұл. Мен бейде әр уақыт
популяр булган яшь артистларга карыйм, әйтәм, шулар кебек булыр микән, җырлап булыр микән ди. Хәтта мин күз алдыма да китермәгән, мин Казаннарда концерт бирермен ди. 4 көн, 5 көн дигән әйбер. 4 көн, 5 көн Мәскәүләрдә, Ульяннарда, безнең татар бит кайда гына юк. Мин кай вакытны артып та китә. Шуңа уйлыйм, мин һәр вакытта Аллаһыма рәхмәтләремне укыйм. Шулай килеп чыкканга. Әйтик, бер 7-8 ел элек кенә, 10 ел дип алыйк, мин үземне күрмидер инде. Мәскәү алыйк, Казан алыйк. Иң зур нәйем минем бу Мәскәүдә Казан өчен мин гел борчылайм. Мин һәрбер Казан концерт алдыннан борчылам, чөнки Казан ул теге смотровой площадка дигән микән ул әйткәндә. Казан тамашачысы күпне күргән, чөнки алар. Монда нинди генә. Мин электә бит миңа әйтәләр кайбер дусларым менә Казанда эш. Әнвәр, не безгә килмисең? О, мәйтәм, какой анда сездә артистлар шундый, нинди көчле җырчылар мәйтәм. Мин анда миннән башка да күпләр анда дип. Менә үзеңне син дөрес бәяләмәгәнсең. Шулай булган. Шулай булып чыга инде. Эфирдә язмыш тапшыруы. Без бүген Әнвәр Нургалиев белән аның язмышын бәян итәбез. Тамашачылар инде бик кызыксынып тыңлап утыралардыр дип ышанам, чөнки бик тә кызыклы язмыш. Ирина белән танышуың турында сөйлә. Ничек таныштыгыз сез аны? Ирина белән танышу мин сәнгать училищесы. Сәнгать училищесында минем дус егет килгән иде. Дус егет түгел, хезмәттәшем, бергә хезмәт иткән, күптән күрешмәдек. Ул миңа кунакка килде дә инде. Общежитие үткәрмиләр. Ириналар килгәннәр, иптәшләре кырына кунакка инде. Барайлар бит инде. Барайдан бергә подружкалары кырына инде. Аларны да үткәрмиләр. Мине дә үткәр, минем дустым да үткәрмәскә итә, мин сөйләштем дә, Зөлфия апа, мин әйтәм, минем бергә хезмәт иттек. Яра барыгыз ди. Минеке булай так, әле инде зима урларны үткәрәсез. Безне типа кызларны үткәрмисез дип, шатандан әйтеп калды. Общежитиедә очрашканда мин аны нидер аңладым. Үземнеке икән. Үз кешеңә. Әйтәм, мин аны күрдем дә. Ул бәләкәй генә буйлы янында. Илфатка әйтәм, Илфатма әйтәм. Балалар да шуны бәләкәй булыр микән, мен әйтәм дип. Ул вакытта шушы беренче көнне мин аны әйтәм. Илфат, әле син хыяллысың инде, ни беренче кыз күрдең дә, ни шундый сүз буламы диде. Да шуннан китте, без 5 ел йөрдек. 5 ел йөргәч инде иң беренче бабай минем бабай Илештән, кстати, ул Бастабакныкы мәрхүмең. Онда мине тегем, бу артист булдымы, кеше. Шунда булдымы кеше? Шундый кияү буламы дип, әби мине инде наоборот кабул итте. Карарга кирәк, нитәргә кирәк. Шул булыштылар инде. Шуннан өйләнешеп китеп, алар безгә бик булыштылар инде заманында. Шуннан инде бабай инде миңа әтием кебек булды, бик якын. Шулай бергә булдык инде. Шул төрле юклыктан башладык инде. Мин Иринаны бик хөрмәт итәм. Ул шул хәтлек менә була бит, мәсәлән, хатын-кызлар төрлечә була. Менә аннан ниндидер бер менә урысчалап әйткәндә женственность, бер көляннан. Мин күзәтеп барам, әлдә социаль челтәрләр бар бит инде күзәтергәме. Һәм шуннан да менә үзе булса сорар Иринадан, Әнвәр Нургалиевның хатыны булу җиңелме дип. Син ничек уйлыйсың? Миңа калса артист хатыны булу авырдыр. Тем более төпле хатынга мин әйтер идем, теге һәрбер кеше үзенекен мактый. Мин үземнекен әйтәм, ул төпле хатын, анарга икләтә авырдыр. Чөнки артистның тормышы гел на виду. Күз алдында. Күп ялганны сөйлиләр. Ялганны күп сөйләсәң дә бары колакка керә, син әллә нәрсә эшлә. Күңелгә шик керә. Шик керә барыбер. Әмма ләкин мин әйтәсем килә, хатыным вакытта мин анардан уңдым. Чөнки төпле, акыллы, кирәк ердә усал. Мен иратка һәр вакытта анарга ничек әйтәм, тәртәсе булырга тиеш. Гел дөреслеккә барырга тиеш диясем килә. Шуңа күрә мин әйтәм бит, мин улыма да әйтәм, хатының булса, ошарга әниеңә ошатырга тырышмый әйтәм. Шундыйлар булса, әйтәм, синең киләчәгең була. Менә бүген көндә Әнвәр Нургалиев дигән шул әйтәс бренд дип әйтәбез без инде. Популярлыгы бар икән, Иринаның өлешен нинди бал белән бәяләр идең? Илешнең бер күбесе аныкы. Чөнки мин әлегәртәге менә миңа бая без әйттек бит инде, популярлык бит соң килде. Булдыра алмаган вакытлар күп бит инде. Әйт, Әнвәр, син булдырасың. Син була әйткән, әйтәм, булмый ничек, юк бит менә. Була әйткән идеясың. Аныкынча килеп чыга шунда. Нәхит әллә нәрсә ди, гел әллә ничек күпме шундый вакытлар булды. Күрсәң әле менә дип.
Менің сондай ғадатым бар, мен әзірек паникаға берелеп алам қой вақтыны. Ал сразу тыныштандыра, yok, все нормально, сен болдырасың. Ол яқтан ол менге қар уақытта тірәк енді. Гүл, нешеге айтым екен? Мына сен тұрмыштың түбінен башладық деп айта аласың ма сен? Айе. Көп жерлерде ішлерге тұрып келді, дворник болдым. Иринаны орнашты. Кстати, мен танышық дегеннен, Иринаға танышқаннан соң, өзім ішлер қолдырасы келе, әтисаны екен жерге ішке орнаштырға айта. Ол торговый техникумда, жынан торговый институтта проспект булап үйріп, өзім магазинларға кіремді, іш ізілейм кіремді. Мен алттырылар, нен енді егітсің бұл, үйреген қызым, мен бет айтам, әкім олсам, айтам, мына үйреген қызым. Жынан общежитиеме келіп жетерек, біздің торговый центр Башкирия кірінде магазин бар, продуктовый. Кірдім де, анда Расима пайында мәрхімің. Мен айтам, шылай, мен уже арадым, қалбетті, кез жетті, жүйе бейт, анда қар бір магазинге кіріп шығырға керек. Мен айтам, біздіңге сатушы еші керек еді. Не әкім қалды, міне үйреген қызым, бұлар оптырадылар, тотар опалары бұлар. Шынан, не әкім, қойда оқыды, қойда ішлады. Мен айтам, шылай. Шынан соң, әйде ертаға келсін дей. Шылай ішке орнашты, мен өзім ішке орнаштырдым. Ол ішледі торговледа. Мені шынан соң ол орнаштырды охранник етіп. Ол ішлейді қойдып кетем, мен тұрып қалам охранник болып, көзім оқиым. Общежитиеда мен өзім ішледім, слесарь болып, дворник болып та, түрліше. Бірсі де қалмады дейін. Ежінен плотник болып, ертең кішілер ішке кеткенше, мен саат бешілерде малай бәлекей, тұрып, урамды тозардам. Кішілер қой бірсе ұяла, нейті. Ол уақытта ұялы бәлкі болмағандар енді. Керек бет енді. Бала да елі. Біздің малай елады бәлеке шақна, неядыр бәлеке шақна. Соң күрі тезірек нетем де, шынан Иринаға да бұлышы бар керек. Шынан ұқырға кетем, вокалға еріге, йоқы керет, вокалға жырларға. Шуңа теге юқлықтан, аның қадірлерек те юқлықтан башылағаш. Бірге түзігенге шуға? Мен мебелларын өзім шледірейім. Креслолар, диванлар, онайдан тегі дыспы кесеклерін шледірейім. Мен қайындар бір оқыған едім, ешіткен едім, қызың білен болған бір бақытсыз хәл турында, утюг білен қолы пішет ебет. Мына шол хәл турында мен сенен сұрысым келі, білік едім ол, еш едім ол? Онда еш ярым ойын бұғай. Кішкіне болған? Кішкіне, мен әзірленайым қойдар концертқа, утекланам, Ирин әзірленам, мен коронам шында, бизенам, Ирина нелеріне утеклыдыр, костюмларын утеклы. Шунан соң тортып алғанда енді даже кухняға кетті. Қызық көргендер енді енесінің утеклағанын. Тұтқанда латифайлар олар біздің әлікі утекті күн, ебіштірім ала. Құлын алып болмай. Шықыруына екі бізде егіріп келдік енді қоя құл пішкен мұнда. Біз шында қатықтырын едір сүрттік та енді ұрап қойдық. Шунан тәгел енді пена бұламын нәрсеке. Оны алып көрдік енді. Шунан ұлямы біз енді серьезді деп. Шунан қойдыр екінші күнде біз қонаққа шығырға, қонаққа бардық ауылға. Шунан что-то қорыбыз қызарақ, ол Ирина айтады, тұқта мұна барыг айда больницаға деп. Шунан алып кеттік Ирина білән деген больницаға. Онда енді сразу біздің әрләділер, и сразу больницаға операцияға салдылар. Екі операция кешірді, ол бек ауыр кешірішлер. Мен гастрольда, Ирина қыз білән больницада реанимацияда. Онда шын рульларда елап ерген шоқлар, бек ауыр болды аның операциясы кешіріші. Әлі қойман әлі оның шыл шырамлары бар. Ол қызғаныш болды енді. Чүнки бірінші операциясы не болды? Дүршілемеділер. Жан кереден есірға тұру келді. Ол вақытны... Қолы өсуден тоқтады деп нешектер болды? Көзін мұнала жиыла башлады қолы. Бұнда потому что не живой, просто заплатка қына қойдылар, ямаулық қына қойдылар аяғынан алып. Екінші врач күшіріп бұндан алды да, маланчықтыр бұрып мұнда қойды и вживлять етті. Онда ол вақытны, оқшасыз вақыт, қатырда түгіл, әлі 30 мың, әлі 60 мың оқша сұрады хирург. Оқшай қойын алырға. Ол вақытта оқша деген нәрсе өй біттілі бұйт. Ол 60 мың бүгін күнеді зор оқшайын бұл кімдір үшін? Көз алдана кетерлік түгіл. Қойындар көпмедер оқша нетеп үстәліні неге тартмасына ғына салып кеттік. Шынан берілі қазір. Қа үйренді енді классический операция ішлерге ярамай, оның отрицательный резус факторы ярамай дейлер енді. Шо. Назифа па жыры yazdı енді. Жыры да бек күшлі болды. Табип бар. Ақ халатлар да табип бар деймін. Оңа қарамастан, ол бүгінгі қызыбыз біздің, ол менің кеңерші, бірінші кеңершім ол. Шоңа пешет қоян есі. Шоңа... Бігірек шибер күстемесін. Күстем. Оның шиберлігі ол
Тойда керек деген. Yok, her bir kimizin balağının mine kılsanın küngüle bilen şiver, akıllı bilen, o tüplü, inesine de kengeş bire, abisine de kengeş bire. Abisi bilen bir dostlar indalar birbirine. Rafaila'nı qarab qana tura. Har vaqt birersi söz dersen itse indi o bir köbük sikirege tura. Şuna göre Миң мөхимет төпле инде, шунысы бар. Демәк, бу тормыштагы иң беренче менә шундый зур сынау ул кызың белән булган шушы бәхет. Кыз белән булды. Без уйлама, берсе дә уйламый инде андай, бик кызганыч. Әлбәттә. Бала кайгысы ул Алла сакласын. Ул шул яшьлектә инде ул пешкән катык сөрттең дә куйдың. Ул менә яшьлек бит ул. Ул менә хәзерге акылың булса ул икенче төрлерәк уйларың. Яши җаваплылык тарта бит. Шулай да, шулай. Икенче зур менә шушы борчу, хәсрәт ул әниң белән бәйлеме? Ул юк, ул абыем, иң беренче абыем китте. Ул нәрсә булды? Абыйның аның шулай тромб булды аның. И меня колса сердечный достаточно сильно. 60-нчы елгы абыем. У менен баянист, шундый. Баянда уйный торган, жырлый торган иде. Теге безнең ихата кырында гына йортта салган иде ул. Ул хәзер җиңи өен сүтеп алып китте инде, ал юк анда. Шуңа иң беренче ул китте. Юк, иң беренче бабай китте. Бабайны абый җирләште дә, бер айдан соң абый үзе китте. Әтиңә бик авыр булды. Ул монда әни анда бәлки шунардан соңдыр да әнинең йөрәге биткәндер. Баланы алдан җирләү, кызганычыдыр баланы җирләү. Шуңа күрә нитеп шуннан соң инде төзәлмичә ул туган көнен уздырды да, 1 январьдан туган көне. Минем апам белән әниемнеке 1 январьда, и олы мәрхүм абыем белән әтиемнеке 3 январьда туган көннәр. Кара син аны. Шулай туры китергәннәр. Шуннан әни туган көннән соң уже ширли башлады, авырый башлады. Кайсы җир авыртайды? Аның нәрсәләр, атеросклероз диләр, нәрсәләрне. Аның аяк бармагыннан башланды да. Шуннан алып киттек без аны больниска. Больниста инде әйттеләр ни. Аягын ампутировать итәргә дип. Аны бик авыр кичерде. Безнең авылда андый аяксыз кеше юк иде бездә, беркайчан да булмады. Ул кайгырды бит инде, улдан ерак киткән кеше түгел бит инде дигән әйтә. Ул кайгырды инде. Шуннан шуна нәрсәгә, шуннан соң ул үзенә ушына килде, аягын кискәч. Уже йөзләре дә ачылып китте. Үзем дә янында гел булдым, Ирина һәр вакыт яныннан китмәде. Ресепам бик карады янында булды. Шуннан кайдырдылар Раевкага. Раевкадан соң ана инсульт булды. Инсульттан соң уже телсез калды. Шуннан кирдән Уфага китердек. Уфада башланды менә шул ковид дибез инде. Коронавирус. Ковидны инде әйттеләр. Әнвәр Мәскәүдән больниска алып килгәндә, әнисен чирләткәндә, син алып кайткан булып чыкты. Мин алып кайттым, минем концертлар иде Мәскәүдә. Менә эчкәндә малай кеше арасында йөри, Москвада булды, ул килеп йөрде. Хотя кергә ярамый больниска, мин керәм инде, ничектер таныйлар, кертәләр янына. Апам янында булды бит инде Рәсә апам. Шуңа әйттеләр, Әнвәр шифт тораткан, әнием нулевой пациент булып чыкты. Иң беренче ул чирләде дә. Дип әйттеләр. Язып чыгардылар. Бүтән анда әйтәм бит, Мәскәүдән дә шылтыраттылар, тегеннән дә шылтыраттылар, теге Айрты Малаховның каналыннан шылтыраттылар. Хәтта. Без бит инде беренче булдык изоляциядә. И шуннан видеосвязьдан алар мине передачага чакырдылар. Мин нитмәдем, ризалык бирмәдем. Аның кайгысы түгел. Кызганыч вакытлар булды инде. На самом деле неде ул булмады ул шир. Анарда просто пневмония булды. Теге озак яткач нәрсә? Үпкәсе. Шунардан иде. Температурасы нитеп бик буялда. Нидән әле генә хәзер аңлыйбыз инде. Ул гел теге нәрсәдер әйтергә әйтә алмый. Аның кайтасы килгән, ул белгәндер инде китәсен. Кайтасы килгән, без аңламадык. Табыттап кайтып диделәр бит, якын китермәделәр диде. Юк, ничек теге полиэтиленовый нидә булды инде.
Аны кафенlikке түріп, üstünden polietilen dediler. Açtırmadılar dibinde. Açtırmadılar. Virus taralmasın deyip. Mene şunu aytasın. Doğru ziratqa qaytdı, bigertirmediler. Mana şunsu өкінішті болғандыр дайында. О, кызган, бир менә сен белән кара ничек инде гомер буена. Кешенең эш туе бара. Туганда гомер туе, шуннан менә узат ул, скажем. Мин соңгы туйлары миннән узат алмадым. Мин бер кашан күз алдыма да китермәдем. Ник минем белән генә алай булганы, безнең белән дигән икән, безнең нәселгә мин көтеп тордым. Кабер казыганнарын. Генератор куеп, яктыда ошо җир тоң. Шуннан кешенең кем икәнен аңладым. Күп кеше качты. Курктылар, bir şey якын китермәде. Хайры таратып булмады бит инде. Шуннан Donda көбез бер саңа мин якын килелмәдем. Мин машинаның янында, чөнки янда шиттән карап торучылар булды, үскә шылтыратып. Менә Әнвәр дөрес тордым, Әнвәр чыктымы, кешеләр белән исәнләштемме? Күрештем, мин берсе белән, мин бит беләм. Мин берсе янына якын да бармадым. Мулла укыганын карап тордым. Якын барсаң нәрсә була? Значит, контакт. Ялланган эшчеләрдән кабер казылар, алар казый алмады. Алар бит инде шуннан изниләр үзләре казып әйбәт итеп, шуннан мулла укыды. Мин теге хайырлы акчалар китергән полиэтиленга төреп. Вирус таралмасын дип, ул башка сыйрыл хәл түгел. Ул вообще ниндидер теге башка сыймас хәл. Коркыныч төшкө бегәйме? Аргатып, менә апага гына аргыттым. Мен әйтәм, апа тора торсын. Әйтәм, миңа якын килмәгез. Син имештер вируслы. Ну тегеннән читтән бит карап тора күрәзүчеләр, сельсоветләр. Әнвәр ничек, анда бит бездә шундый бюрократия бит инде. Шуннан мулла укыды. Шул полиэтиленда килеш күмделәрме? Анда берсе ул беренче берсендә баш эшләми, ичек эшләргә. Ул башка сыймаса. Аны ашада алмыйсың, әгәр күзәтеп торалар икән. Якын кил. Анысы ярый әле, мин акчаны бит инде апага аргыттым полиэтиленда. Әйтәм, апа, хайрын таратырсың. Апа хайрын таратыр, икенче көнгә хайрын таратырга дип чыксам да кешеләр. Берсе дә юк. Берсе алмый түгел, берсе дә юк. Качканнармы нәрсә, чөнки староста бар бит инде улларда. Лилияга якын килмәгез, Лилия ширле, ул вирус тарата. Мин ул кешеләр белән авылда менә шул ике кеше бар, алар белән исәнләшим. Күңелем берәр качан мин күңелем кичерер, бәлки берәр качан мин кичер. Мин әлеге вакытта нигә җитмәдем, чөнки ине ул әни бит. Ну, шуннан инде менә без изоляциядә булдык, кызганыч эленсәләр инде анда. Шуннан мин әнинең менә соңгы туен эшләдем әле бу җәй генә, үткән җәй. Памятниклар эшләп, бүтән дус туганнарны җыеп, Коръән укытып, каберенә барып, шулай чөнки ул миңа зур бурыч булып тора. Натур памятник эшләттем мин аларга. Чөнки памятникка аларны достойный диябез. Әтиң? Әти, әнисез ират бит ул берәүс көчле, иң слабый кеше дөньяда ираттыр. Хатын-кыз күпкә көчлерәк. Әнисез калган, әти шундук ятимгә әйләнде. Хотя апамлар карады, Лилия апамлар кай вакытында абый да караштырды, күбрәк Лилия апамлар карады, йөзнән белән. Ул ничек кенә әйбәт карамасын, һәр вакыт ни иде. Шулай кыенсынып, шуна мин кайтканда үзем авылга алып китәм, апалар да яшәде бит. Авылда икән шунда шәйләр эчеп, баяннар уйнап. Шуннан берсендә минем әле видеоларым да бар. Мин дә әзрәк шунда баян тарткалды, мин дә әзрәк әтинең баяны. Бер якта гына уйныйм инде. Әти белән чәй эчтем дә, ашаттым да, үзем алыякка кереп, әзрәк баянны янып торам, шуннан караганым, әти үзенә көйләп утыра, халык җырлары җырлаштыра, күзеннән яшьләр ага. Им төшереп алдым инде менә шуннан күңелләр тулды дигән әйтәм. Әтине сагынасың шулай, әй балам шулай ди. Авырды. Мине калдырып китте ди инде. Шунысы бар. Нигә мине калдырган икән ул ди. Әле яшәйләй битте. Шул. Аның бәлки ул яшәр иде. Анарга әнигә әйткәннәр иде, бармагын кисәргә кирәк. Әни бирмәде. Менә шунда ди бармагын кисә, яшәр, янында гына торыр иде. Шуннан ялгыз йөрде ул. Шуннан озак тора алмады, үзе дә китте инде шуннан. Мин Казан концертында әти китеп барды. 17-сі минем монда Казанда концерт иде. Иртән миңа хәбәр иттеләр. Шуннан соңгы концерт иде бу Казанда. Шуннан мен әйтәм, нишләргә берсе дә әйтмәдем. Ирина белән киңәшләштек. Бу әйтәләр, нишләргә. Оның да Ирина да янымда бит, нишләргә белмибез. Шуннан
концертны бирге булды. Мин апа белән сөйләштем дә, әйтәм, качан җирлисез? Җирлибез иртәгә ди. Тагда мин әйтәм, бер сенә дә әйтмәдем, концертны бирдек без. Йөреп, концертны сиздермичә биреп чыктым мин. Бүксеп еладым да, кайтып киттек җирләргә. Барыр алдында мин әтикерне малаем белән кердем реанимациягә. Ул реанимациядә. Аның белән сөйләшеп чыктык. Шул хәтлек җипчиста, мотор, окнига, теге караватта бит инде реанимациядә, теге ак простыняларда сөйләштем дә, әйтәм, әти син мине көт инде, әйтәм. Хәзрәт күзләреннән. Күз яшьләре чыкты шунда. Малаем кереп сөйләшеп чыкты. Бар, көтте дисәң дә малаем. Шулай. Тормыш фани дөньяның үз кануннары югалтуларсыз булмый. Аншылай. Бер нәрсә дә булмый фани канун. Бер караганда менә син бит инде абыйның да югалткансың, тиянең балаларын җирләгән кешеләр. Менә ул дөрес түгел. Шулай бит, ул дөрес түгел. Ул менә табигать кануннарын бузу, ул кешелек кануннарын бузу. Инде ул балаларның тиянесен җирләү, ничек кенә авыр булмаса да, ул тормышның кануннарын берничек тә үзгәртеп булмый. Инде киләчәктә исән-сау булырга язсын, балаларыбыз исән-сау булсын. Ирина белән бик матурсыз, гел шулай матур булып яшәгез. Һәм менә икенче куйган менә шушы биеклегеңә ирешергә насыйп булсын сиңа. Иншалла. Тапшыру башында 50 яшь тула бит инде дигәчәйме? Дилемне тешләп калган инде, нинди 50 дип әйтергә. Шулай да сиңа 50 яшь биреп бу сүзне барыбер әйтим әле тапшыру ахырында булса да. Нәгел шулай. Хинд киносындагы артистлар кебек, хинд теге киносы теге бар бит әле. Шундый матур булып, янып, әле бик күп еллар тамашачыларны сөендереп, якыннарга кирәк булып яшәргә булсын сиңа. Рәхмәт. Тапшыру ахырында без инде гадәттә тамашачылар белән нәрсә әйтер идең, тамашачылар нәрсә теләр идең дигән сорауны бирәбез. Бу сорауны да сиңа юллыйм. Тамашачыларга нәрсә әйтер идең? Тамашачыларга инде мине иң зур әйтүем ул рәхмәтем. Яратканнар өчен, теге кем уйлаган инде бәләкәй генә авылдан чыгып, көтүче баласы булып, көтүче малае, сезнең шулай мәхәббәтегезне яулармын дип мин аны күз алдыма китермәдем. Аны әтиләр дә күз алдына китермәгән бер кайчан да. Чөнки минем әтием әйтә, балакаем сельхоз институтында бетеп председатель колхозга укысаң әле кайчан кеше булаң дип. Инде яра күреп алдылар барысында, шуңа күрә сезгә бик зур рәхмәтләрем. Үзегезгә дә күңел тынычлыгы булсын. Гаилә бәхете, Ходай тәгалә тигезлек бирсен яратканнарыгызга. Һәм бала кайгысы күрмичә, рәхәтле яшәргә, һәм концертларда күрешергә алабыз. Иншалла шулай булсын. Шулай булсын. Рәхмәт сиңа зур итеп ихлас әңгәмәң өчен. Мен синнән шул хәтлек энергия ташып тора, шушы энергия чыганагы бер вакытта да саекмасын идем. Рәхмәт. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезгә дә зур рәхмәт бу кичне безнең белән уздырганыгыз өчен. Тагын бер атнадан очрашырбыз. Исән-сау булыйк.